Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләр. Һәм дә инде закламый Аллаһ насыйп итсә, бу елны 2023 елда Рамазан аебыз да каршы килә. Бу елны, иншалла, көтеп торабыз, 22 мартның кояш батуы белән Рамазан ае керүен, иншалла, өметләнеп торабыз. Һәм дә инде 23 мартта беренче ураза уразага керү була, иншалла. Һәм дә инде шушы яшьләргә күбрәк тәкъдимемне әйтәсем килә. Менә яшьлек вакытка карамастан, киресенчә, минем сәламәтлегем, Аллага шөкер, күп. Мин шушы уразаны тота алам. Һәм дә шушы уразаны да Аллаһ Тәгалә бөтен ай буе насыйп итсен диеп, алдан ук ниятләнеп куйсак, тагын да яхшырак булыр иде. Һәм дә инде кыска гына әйткәндә, бу инде ураза ае үзе бер бәрәкәтле ай. Рамазан ае кебек бүтән ай булмас. Ифтар мәҗлисе кебек бүтән ифтар мәҗлисе һәм башка мәҗлисләр була алмас. Рамазан аенда тоткан уразаның аның әҗер-савабы бик күп. Һәм дә фарыз гамәле 70 мәртәбә артып, нәфел сөннәт гамәлләре фарыз гамәле кебек кә менү һәм дә шушы хәтлек әҗер-савап алу икәнлеген безгә бу әйбер әйтелгән. Һәм менә шушы инде үзебезнең вакытларыбызны бушка үткәрмичә, киләсе елларга картайгачтын, пенсиягә чыккачтын, бу гамәлләрне калдырам дип әйтеп түгел, әйтергә түгел, хәзерге вакытта бөтен шушы көчеңне җыеп, нәфесеңне җиңеп, үзеңнең вәсвәсә кыла торган шайтанны җиңеп, бу елны да Рамазан аен матур гына үткәрергә насыйп әйләсен. Һәм шушы Рамазан аеның әҗер-савабы турында уйлап, җәннәт ишекләре, җәннәт капкалары ачык булган, җәһәннәм капкалары ябык булган айны фикерләп, шушы форсатны югалтмаска кирәк. Әйе, әлбәттә, җиңел түгел, авыр. Укуы да бар, эшләве дә бар, эшләргә дә кирәк. Көне буе ач, сусыз тору авыр, ләкин дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен исеңә алып, Аллаһның гафуын искә алып, Аллаһның газабыннан арыным диеп аңнауны, шушы әйберне исеңдә, фикереңдә тотсаң, Аллаһ Тәгалә дә шушы Рамазан аен җиңеллектә үткәрергә ярдәм итер, иншалла. Һәм дә инде онытмаска кирәк, Рамазан ае, зур форсат ае. Шушы форсат белән куллануны кирәк. Һәм дә инде үзең ураза тотсаң, синең күршең сиңа карап, шушы гамәлгә әкрен генә омтылыр һәм син дә сәбәпче булырсың, сиңа да аның зур әҗер-сәвабы язылыр. Аллаһы Тәгалә һәммәбезгә дә шушы Рамазан шәриф айларыбызны саулыкта, сәламәттә каршы алып, гөнаһларыбыздан гафу ителгән килеш аны озатып, уразаларыбызны тотып, тәравихләребезне укып, биш вакыт фарыз намазларыбызны укып, Аллаһы Тәгалә шушы айларны да хәерлесе белән озатырга насыйп әйләсә иде.